Мәдинә Маликова. Августның бір кешендә. Бәхете бар икән егетнең, диде Әкълимә ханым. Аз гына катырак бәрелсә, без инде аңа ярдәм итә алмас идек. Экспертлар да мәсьәләгә ачыклык кертә алмадылар. Ни булган соң ул хуш исле бакчада? Билгесез егеткә нинди үлем куркынышы янаган? Рәмзи күргән ишеткәннәрен тагын бер кат күз алдыннан кичерергә кереште. Иң беренчесе, айныткыч машинасын кем чакырган икән? Телефонда мин утыра идем, диде яшь лейтенант. Ул алдында яткан калын кенәгәнең битен ачып күрсәтте. Менә язып та куйдым, адресы өй буендагы куаклар арасында ята. Шулай дип рация аша 8нче машинага хәбәр иттем. Кем шалтыратты? Каян белим инде? Телефоннан күренми бит. Фамилиясын сораган идем, әйтмәде. Тавышы ниндирәк иде? Хатын-кыз тавышы. Йылы идеме шунда? Адресын әйтә алмый азапланды. Яшь идеме, картмы? Лейтенант ни дип җавап бирергә белми аптырап калды. Тавыштан кешенең яшен чамалап була бит, диде Рәмзи. Аннары телефоннан сөйләшкәндә кешене томанлы гына булса да күз алдына китерәсең. Син аны ничегрәк күз алдына китердең? Хатын-кыз, бәлки, яшь кыздыр. Әйтәмиш, истеричный иде дип. Рәмзи 51нче йортның кайсы фатирында телефон барлыгын белеште. Икесе аеруча кызыксындырды. 35нче Исхак яши торган һәм 31нче Хафиза фатиры. 35нчедә трубканы алмадылар. Хәер, Исхакны көн яктысында ук бакчага китте диделәр бит. Төркем белән кемнәр икән? Алар белән кызыксынуда зыян итмәс. 31нче фатир номерын җыйганда тикшерүче кыенсынып, кызарынып басып торган Хафизаны һәм өстәл янында иңнәрен салындырып утырган ак күлмәкле ирне күз алдына китерде. Хафиза тикшерүчегә дөресен әйтмәде. Бакчада булган хәлләрне үз күзләре белән күрмәсә дә, белә иде ул. Бу кичне аның башын әйләндереп бетерделәр. Бер утка, бер суга салган да иттеләр. Гадәттә, атналар буе кеше кулы тими торган ишек кыңгыравы тимәсенә кат-кат бастылар. Сагат 11нче яртыларда инде Хафиза Әнвәрнең килүеннән тәмам өмет өзгәч, тавык шулпасын газдан алып урын җәя башлагач беренче тапкыр чыңлады кыңгырау. Хафиза Әнвәрдер дип йөгереп барып ишекне ачса, тузгыган кыска сары чәчле яшь кыз басып тора. Не йомыш сеңел? Мин сезнең ачкыч ярамасмы дигән идем. Чемоданны алырга иде. Чемодан ачкычымы? Юк, ишек ачкычы. Чемодан эштә калды. Кызның теле күрмәкләнә, сүзләрен аңлау читен иде. Нинди ишек, диде Хафиза, тәмам аптырап. Ниткән чемодан? Алар сезнең өстә торалар. Исхак исемле. Ул чыгып китте. Миндә ачкыч юк. Ниһаять Хафиза нидер аңлагандай булды. Диде. Син соң кунак кызымыни? Чемоданыңны калдырып чыккансың да ишек шапылдап ябылган, шулаймы? Кызның күзләренә мөлдерәп яшь тулды. Безнең ачкыч аларга ярамый шул. Исхак үзе дә ачып караган иде инде. Кыз Хафизага бик тә шикле күренде. Өс башы пычранган, күз төпләре кызарып шешенгән, авызыннан хәмер исе килә. Хафиза аны баскыч мәйданчыгында калдырып ишекне япты, әмма эшкә узмады. Алгы бүлмәдә уйланып торды. Әйе, ярыйсы гына салып алганга охшаган бу кызый. Аклы күлмәге пычранган, чәче башы тузган, әмма явызга, азыгынга охшамаган. Елаган, мискин. Хафиза ишекне яна ачты. Кыз китмәгән икән. Аркасы белән стенага сөялеп тора. Барыр урынның юкмы әллә? Кыз күзләрен йомган килеш башын чайкады. Юк. Соң алайса кер безгә. Иртәгә бер җае табылыр. Ул кызны иңеннән тотып кертте. Җиңел хәрәкәт белән иелеп җылы, йомшак башмаклар бирде. Таш баскычта яламаяк йөрисең, салкын тияр. Ни исемле син? Дәрига. Кайда бу хәтле пычрандың? Әти-әниең күрсә, бирерләр кирәгеңне. Әйдә, ваннада юынып чык. Хафиза тыз-быз бүлмәдән бүлмәгә йөри башлады. Шыжлатып газ колонкасын кабызды, ваннага су койды.
Шкафтан жылы халат алды. Минут ішінде Дариганы ванна бүлмәсенә алып кіріп күлмәген салдырды. Кызның ак тәнендә бил турында кара янган эзләр күреп аптырап китте. Кайда булай бәрелдең? Ходаем, кыйнадылармы әллә? Дарига тәнен нечкә куллары белән капларга тырышып, тизрәк ваннага керергә ашыкты. Авырта торгандыр бит дип борчылды Хафиза. Су кайнар түгелме? Пешермиме? Кыз ләм-мим бер сүз дәшмәгәч, Хафиза тирән итеп көрсенде дә учына шешәдән сыек сабын салып, наз һәм нык хәрәкәт белән аның шәшен юарга кереште. Кинәт кызый Хафизаның кулына ябышты. Сабынлы яңагын беләгенә терәп, үзәк өзгеч тавыш белән: "Их, белсәң иде, апа. Хараплар гына булдым бит мин", диде. Хафиза аның тавышында жан ачысы ишеткәннән хәле китеп, ванна кырыена утырды. Дарига тотлыга үкси моң зарын сөйли башлады.